صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, hurmatli video topshiruv qarovchilar. Subhanallohi va bihamdihi, subhanallahil g'azim. Allohumma solli va sallim ala nabiyina Muhammad. Sizning uchun dekabr oyining video jurnalini taqdim etamiz. E'tibor bilan qarag'iz. Oldag'i bir necha minutda. Buva madrasasida shukr majlisi. Osmon masjidida aksiya. Toshkeshu avulunda va'z kechasi. Buva imomlarining yillik ishonligini natija yasov. Hojilar masjidida qishqi diniy kurslar. Ala toha rasulillah salatullah. 12 dekabrda Buva madrasasida shukr majlisi uzdirildi. Ул Россия күләм олимпиадада катнашып, 3-нче урынны алган 3-нче курс шәкерте Илшат Хәснетдинов хөрмәтенә оештырылды. Мәдрәсә мөдире Илмир Хәзрәт Хасанов үз чыгышында шәкертләргә уңышлар теләп, киңәшләрен бирде. Җиңүчене олимпиадага әзерләнгән Габдрауф Хәзрәт Хисматуллинга мәдрәсә исеменнән рәхмәт хаты тапшырды. Уку ел башыннан алып укытылган фәннәр буенча тестларда җиңү яулаган шәкертләрне акчалата бүләкләде. Шара шәкертләрнең уңышлары хөрмәтенә әзерләнгән мул табын артында тамамланды. Алхамдулиллах, ва салату ва саламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин, сумма амма ба'д. Барша мактаулар Аллаһ Тәгаләгә булса иде, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламга салават шәрифләре белән булса иде. Хөрмәтле хәзрәтләр, абыстайлар, ханымнар, шәкертләр, без инде шушы мәҗлисне оештырырга булдык. Моның сәбәбе инде безнең өчен, мәдрәсә өчен, укытучылар өчен, шушы мәдрәсәдә эшләүчеләр өчен, шәкертләр өчен дә бик зур событие булды. Ул событие инде безнең тарихи дип әйтеп була, историк событие. Ни өчен дигәндә, чөнки инде безнең мәдрәсәдән әле всероссийский конкурсларда, олимпиадаларда без күпме катнашсак та, әле именно шушы фәннәр буенча по предметам әле урын алганыбыз юк. То есть призовой место еще бездә юк иде. Край буенча алайдык, призовые места и первые были, и второе, и третье по Корану были. Әмма инде шушы дини фәннәр буенча, шәригать фәннәре буенча әле без урыннар алган юк, не получали еще места. Поэтому бу безнең өчен бик зур шатлык, большая радость для медресе. В плане того, что не в том, что мы, медресе, выдвинулись вперед, а в плане того, что действительно качество есть. Качество. То есть и качество преподавателей, преподавания, да, и качество шәкертләрнең, которые стараются, да, шакирды, которые стараются брать знания, которые им преподносят, которые им преподают в медресе. Безнең инде укуны башлап кына җибәргән идек. Сентябрь айында, сентябрь башында безнең ярты ел узып та вакыт китте. Вакыт бик тиз уза. 3 ел ул бик аз вакыт. Сизелми дә калыр. Диплом алырга вакыт җитер. Шуңа күрә инде менә тырышырга, бөтен конкурсларда, олимпиадаларда катнашырга, анда инде катнашыр өчен әлбәттә төпле белем кирәк. Белем кайсы гына фәннән булсын, гарәп теленнән дә, шәригать фәннәреннән дә, бөтен фәннәрне тырышыгыз, күп иттереп укыгыз, утырыгыз. Бу өйрәнгән гыйлемнәр бөтенесе берсе дә юкка чыкмый. Бөтенесе безгә тормышта кирәк. Бу дөньяда да кирәк. Ахирәттә инде әлбәттә Аллаһ Тәгалә аның өчен зур әҗерләрен бирә иншаллах. Бөтенебезгә укырга кирәк, нәрсә булса да. Хакыйкатьтән менә хәзрәт әйтеп үтте инде, бүгенге безнең халәтебез мәдрәсәнең торышы, булышы, ул действительно мондый шартлар бер кайда юк. Менә без теге 97 елда теге биналарда укыганда, анда менә рәсемнәрнең фотоларын күрергә теләсәгез, анда бар, мондый истәләрдә утырмыйлар иде. Идәндә утырып без ашый идек, урамда таһарәтләнә идек, туалетларыбыз урамда иде, бөтен бер нинди шартлар юк иде. Ну, телефонда юк иде. Алга шәкер вакытта бер плеер бар иде.
bir telefon var idi, менә безнең Мөслим хәзрәтнең беренче и бөтенесе шунда укып шул bir телефонга яздыралар иде, дискага, аны тыңлыйлар иде, шулай өйрәнәләр иде Коръәнне. Бик сорышлы иде. Хәзер инде шулай кемдер маташа телефонда өйрәнмәкче булып. Хәзрәт менә бик дөрес әйтә, ул мин иске кеше буларак телефонда вакыт бәрәм итүгә чөнки анда сообщение килә, сез тиз генә шайтан вәсвәсәләп алып кирип китә төрле хәбәрләргә. Сез укырга өйрәнелмичә каласыз. Шуның өчен мин үзем дәресләрдә дә инде булай да һәр вакыт әйтәм, укырга кирәк китап белән, дәфтәр белән язып укырга өйрәнергә кирәк. Шул вакытта гына файдалы була. Һәр вакыт мин сезгә әйтәм, балалар, тырышырга, вакытны әрәм уздырмаска дип, тырышырга дип әйтәм. Вакытны әрәм уздырмаска. Менә бу вакытлар белегез балалар, кире кайтмый берегезнекеләр. Менә хәзер кайтасы идем мин. Менә хәмин әгәр возможность булса, сезнең нигә кайтыр идем дә, яшькә кайтыр идем дә, гел мәдрәсәдә генә укыр идем дә. Әйе. Менә мин сезгә гел әйтәм бит инде. Мәдрәсәдә укымагач, әле без үзебез шу кадәр надан булган, мәдрәсәдә укымаган кеше. Шуңа күрә бик күп белем бирелә мәдрәсәдә. Светский ул аерым, ул профессиональ. Мәдрәсәдә бөтен, менә яшәр эчендә, бу дөнья эчендә бик күп белем бирелә. Теге дөнья эчендә, әлхәмдулилlah, бик күп белем бирелә. Шуңа күрә мәдрәсәдә укыган кеше инде бер кашанда югалмастыр дип уйлыйм. Менә сез укыйсыз бит инде. Бер кашанда, әгәр шушы туры юлдан гына барсагыз, балалар, бер кашанда начар кеше булмассыз, бер кашанда югалмассыз, бер кашанда кеше арасында ким хур булмассыз. Менә минем шул әйтер сүзем. Шуңа күрә, менә шушы сайлаган юлыгыздан тайпылмагыз, балалар, тайпылмагыз. Шушы юлны сайладык икән, ахыргача гомеребезнең соңгы юлынача шушы юлдан барыгызга да барырга насыйп булсын. Дөньяви белемне дә алыгыз. Ансы да кирәк, яшәр өчен ансы да кирәк. Бусы бик тә кирәк, балалар. Белегез, мин менә олы яшемдә булганга күрә әйтәм, сезнең вакытта безгә бу насыйп булмады, сезнең вакытта башка тормышта яшәдек. Шуңа күрә башкача яшәдек. Сез бик каты матур тормышта яшәйсез менә хәзер. Монда укый аласыз. Шуңа күрә шушы юлдан тайпылмыйча, барыгыз да шушы белемнәрне алып, аннан соң инде үзегез балаларыгызга шушы белемнәрне өйрәтә торган булып чыксагыз, инде шушы мәдрәсәләрдән. İzgaylarda, izgı kişilerinde jeyildik şuşu izgı meclisinde. Şuşu eytilgen sözlerimizni, bütün izgı amellerimizni, okugan Kur'an ayetlerimizni, zikir tesbihlerimizni, etken salavatlarimizni, bütün izgı amellerimizni kin rahmetin bilen kabul etsen idin. Hata kimşiliklerimizni, günahlarimizni kin rahmetin bilen gafu etsen idin. على طه رسول الله صلاة الله 20 декабрь көнне буа юхиди хезмәткәрләре Госман мәчетенә җомга намазына килүчеләргә төнлә йөрер өчен яктылык кайтаргыч значоклар бүләк иттеләр. Юхиди хезмәткәрләре килүчеләрнең һәрберсенә юлда йөрү кагыйдәләрен искәрттеләр. Буа мөхтәсибәте мондый акциялар шәһәребезнең һәр мәчетендә үткәрелер дигән өметтә кала. على طه رسول الله صلاة الله 21 декабрьдә Ташкишу авылы мәчетендә вагаз кичәсе булып узды. Хаҗилар мәчете имам хатибы Фәйм хәзрәт Сөләйманов авыл халкына Аллаһы Тәгалә биргән ниғмәтләргә шөкер итеп яшәргә кирәк диде. Ул шулай ук буа мәдрәсәсенең мөдире Мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хасановның да сәламнәрен килгән халыкка ирештерде. İşleriniz selamı bırak bulsaydı, Allah Rabbül İzzetliklerde tanıştık, malınızı bereket. Hemiz neyse kalplerinize iman nasip etseydi, Allah Rabbül İzzet iki cımga arasında dinleyen kendilerine rahmet kılsaydı, buna bir gün cımga kişi elhamdülillah, yani akşamdan sonra kilesi kendinin kişikire. Yani kendi başlarından buna şu akşamdan sonra. Kurtardın mı? Ay, 100 mertebe et salavatlı inşallah. Hemimizde Allah Rabbül İzzet inşallah. Telaş kişi biri. Masal Selam'a mehabbet salıp inşallah. Anı sigen kıllardan bulurga, ona hürmet yeterge inşallah. Her vakitte da anınca bulurga tırışırga kirek. Buna mevlüt aralarında küp ve gazersiyerlik cemaat. Allah bize anı nesediydi. Abudu bilen şeytanı göme arasandaki illa rahmetelli alemin deyip. Sen Masal Selam bu kalemle rahmet izne ibaretin deyip. Rahmet izne kilinirse bilen, İslam bilen elhamdülillah kiliyor bilen. Kur'an bilen kiliyor bilen. Daha da bizlerge zor örnek ol, üzerinin ahlakı bilen.
Auzu billahi minash-şeytanir-racim. Inneke le'ala hulukun azim deyip şulay Kur'an'da ayet bu cemaat. Ey Muhammed selam sen en büyük kılıklı. Yani anlardan da kürken kılıklı kişi bu cemaat. Eğer de kılıklı bizden anıkça buldur alsak inşallah biz indi nerse Allah'ın sigen yaratkan kullarına buluruz inşallah. Sallallahu aleyhi ve sellem'in tarihini bilsek, onun biyografiyasını bilsek, biz onu bir koşanda salavatsız kaldırmayacağız. Mene burayı bir gitmiyor bizge, biz bilmiyoruz onu. Biz öyle biz kimsin o Muhammed? Ne biz ona salavat ettirmek kiyiş. Mene vakazında ete Musa aleyhisselam, Adem aleyhisselam, bütün peygamberler bütünüsü eyteler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat eyteriz deyip. O vakitte Muhammed yok biter. O Muhammed bir en последний peygamber. Ona kadar 124 bin, 125 bin peygamber gelip gitkenler. Şular bütünüsü kuşkanlar üzerinin kavmine, bizge kuşup kaldırganlar. O vakitte yaşayan halkka kuşkanlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat eyteriz deyip. Tumagan. Cilde yok. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ama lakin bütünüsü belgeler şu bulacak. En sıngı kıyamet peygamber bulacak. على طه رسول الله صلاة الله سلام 26 dekabrda imamlar jıyılışı bulub uzdı. Jıyılış Hajiler Məşidi imamı Fəhim Hazret Süleymanov, mühtəsibnin orunbasarları ham avul imamları qatnaşuunda ötdi. Jıyılış imamlarga noyabr ayı video jurnalın ko'rsatuv bilan başlanıp gitdi. Fəhim Hazret ötken çaralarning ne kadar ahamiyatli buluğu turunda anlattı. Məşiddə barlıq qağaz işləri də tərtibdə bulsun dedi. İmamlarının məktəb, avul soveti bilan tığız ilimtədə bululaарын tilədi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu ve selamu ala Resulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hazretler bir daha kılavuz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allahümme Rabbi anzilin munzelen mübarekü ve ente hayrel munzelin ihdine sıratul müstakim. Hazır inşallah Resulü'nün külken bugün ayet-i kerimi bilen Kur'an'ı başlarımız dığa bilen inşallah. Anam indi Samir bana video jurnal düzeltir. Anası birinci timi var şu an kütaribiz. Ana saat onlardan inşallah çakırdı yedi polisiye hizmetkarın bundan lekçi bilekiyle anada tınlarga tırışıp nasip olsa. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Şu mübarek meclislerge girdik Rabbim şularını ki rahmetin bilen kavullardan kul Rabbim. Şu kullarımızdan fasıl olan hesaplarını ganemle rahmet edip gönderilmeni siyikli Habibin Hak Resulü'nün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhşehlerine ihtibarını şahat eyle. Onun cemaatine, sahabelerine hem barışa olan hem yemişlerine şu ay Rabbim bizden değil, şu haklar olan iste bizde yedi bulumuzdan alıp, 70 yıllara bitken yakınlarımızın, merhumerimizin, avuldaşlarımızın, tire kuşilerimizin, ustazlarımızın Rabbim barışa olan ruhlarını açtıklarını şahat kıl. Andan polisiya xizmatkari Samirxanov Dinar Muharramovich шығыш ясап, hazretlerine terrorizm, türlü sektlarga ihtibarlı bulurga ündedi. Собрались здесь, чтобы обсудить наши рабочие моменты, что получается. У вас есть вопросы, у нас есть вопросы. Чтобы у нас, мы тоже все хотим, чтобы в Татарстане было спокойствие, были сохранять наши вот эти религиозные взгляды, убеждения, наш вот традиционный ислам, который в Татарстане из поколения в поколение идет, для спокойствия обстановки. Поэтому всем присутствующим понятно, что вот вы здесь собрались, вы даете свое религиозное воспитание на селах, в своих мечетях, вы воспитываете наших родственников, односельчан. От вас это все зависит, как вы воспитаете, так и вот это все будет продолжаться. Hazretler G'invar ayına namaz vaqti mühtəsibət tarafından əzirlənən Bua şəhəri məşidləri surətlənən yana 2020 yılının kalendarların alıb qayıtıb gittiler. على طه رسول الله صلاة الله سلام 30 dekabrdan alıb 5 G'invarga qadar Bua Hajiler məşidində Bua mühtəsibəti bilan birlikdə məktəb balaları üçün qışqı dini kurslar uzdırıldı.
Балалар атна буе мәчеткә килеп дини дәрес алды. Мәчет янында урнашкан мәйданчыкта футбол уйнады. Төш вакыты җиткәч, мәчеткә кереп тәмле кайнар ашлар белән тукландылар. Шәкертләрнең остазлары Мифтахуддинов Гомәр һәм Сөлейманов Идрис сүзләренә караганда, балалар мәчеткә бик теләп йөргәннәр. Остазлары өйрәткән дәресләрне ятлап килгәннәр. Шәкертләрнең ата-аналары буа мөхтәсибәтенә, Хаҗилар мәчете имамы Фәим хәзрәт Сөлеймановка һәм кайнар ризык әзерләп торучы апаларга олы рәхмәтләрен җиткерәләр. على طه رسول الله صلاة الله سلام. Хәзер мөхтәсибебез Илмир хәзрәт Хасановка сүз бирик. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hürmetli bualar, hürmetli Müslümanlar, Elhamdülillah indi bizin 2019 yılda bitti. Allah Teala şuşu yıl indi bizim bik uңышлы buldu. Allah'a şükür bu yıl indi meşitlerde tizildi, türlü zor meropриятияларда buldu, derslerde buldu elhamdülillah. Mana şuşu yılda işlengen işlerimiz indi ol bizden gene tugul, hazretlerden, imamlardan tugul, belki sizden de Müslümanlardan da yardım buldu elhamdülillah. Hem bizge 2020 yılda da tağın da köp hizmetler koyurga Allah Teala nasip etsin inşallah. Tağın da zor işlerini Allah Teala işlerge nasip olsun inşallah. Indi şuşu işlerimizni Allah Teala bereketli kılsın, devamlı kılsın. Hem indi bizge gene tugul, hem başkalarga da dinimizge de big zor fayda getirsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. على طه رسول الله صلاة الله سلام. Эфирыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Студиядә сезнең белән мин Лилия Валиуллина булдым. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Якынлашып килүче 2020 ел һәр кайсыларыбыз өчен күп шатлыклы вакыйгаларга бай булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле видео тапшыру караучылар. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة